Хәерле көннәр. Без тулым җондызда Рождественская звезда Крашен җыры яшь башкаручыларның республика конкурс фестиваленең гала концертына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Муллина Ирина Айдаровна, Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәкнең мәгълүмати методик тәэмин итү бүлеге мөдире, конкурсның оештыру комитеты рәис орынбасары, Макаров Геннадий Михайлович, фольклорчы, сәнгать белеме кандидаты, Россия композиторлар берлеге әгъзасы, Казан дәүләт консерваториясенең татар музыкасы һәм этномузыкологиясе кафедрасы доценты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе конкурска нигез салучы, жюри рәисе, Кашапова Эльмира Вафичевна, Берменчик Крашен дәүләт фольклор ансамблінің сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган артисты, гала концерт режиссеры. Һәм біз шулай ук тагын ике кунагыбызны көтәбез. Натфулин Дамир Данил улы, Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары һәм Дмитриев Алексей Олегович, Бәрәкәт Республика Крашен иҗтимагый оешмасының яшьләр бүлеге җитәкчесе. Ирина Айдаровна, башта менә сез сөйләп китсәгез иде, инде кайчан булачак бу бәйге, фестиваль, кемнәр монда катнаша һәм программасы хакында. Аруларымыз кырындашлар, бу безнең гала концерт 3 февраль көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә булачак, башлана 15 сәгатьтә. Бу фестиваль безнең Республика Крашен оешмасының визитный карточка проекты дип әйтеп була. Ул безнең инде 2008 елдан үткәрелә һәм менә Крашен дөньясында шундый бер знаковый фестиваль булып тора. Баштарак бу фестиваль менә шәһәр форматында гына уза башлый һәм әкрен генә республика дәрәҗәсенә күтәрелә. Быелгы фестивальгә килгәндә ул монда 20дән артык катнашучы булачак. Бу инде солистларда, ансамбльләрдә. Мәсәлән, менә быел гала концертта Тукай, Кукмара, Кайбыш, Теләше, Түбән Кама, Әлмәт, Алабуга, Менделеевск районнарыннан катнашачаклар һәм әлбәттә Казан шәһәреннән катнашучылар булачак. Яшь категорияләре ничек һәм монда менә ничек сайлап алу турлары уза, шулар хакында да. Безнең бу конкурс 3 яшь категориясында уздырыла. Бу балалар арасында, яшь үсмерләр арасында һәм яшьләр арасында. Һәм 7 номинациядә үтә. Бу инде аутентик вокал, халыкчан вокал, фольклор эстрада вокалы, фольклор этнографик коллектив, вокальный ансамбль народной песни, современная интерпретация народной песни һәм этническое вокально-инструментальное исполнительство номинацияларында карадык без менә балаларны. Ниченче елны менә үткәрелә башлаган иде, тарихы хакында мөмкин булса сөйләп китсәгез инде. Башлаган идегез инде. Әйе. 2008 елда беренче тапкыр уздырдык бу фестивальне. Монда инде әйтеп киткәнемчә шәһәр форматында гына узды, Казаннан гына катнашучылар булды. Алар инде күбесенчә менә ул вакытта Казан мәдәният институтында укучы студентлар иде. Бу безнең Геннадий Михайлович Макаровның студентлары иде. Бу инде менә Берменчик ансамбленең беренче солистлары күбесенчә катнашты дип әйтергә була. Һәм менә бүгенге көндә инде танылып килгән артистларыбыз Оксана Дмитриева, Снежана Абрамова,
Александр Игнатьев һәм Римма Никитина, Игорь Дмитриевлар менә шулар катнашында башланып киткән фестиваль бу. Һәм инде бүгенге көндә әйткәнемчә 20дән артык Татарстаннан киләләр, 20дән артык районнардан инде. Һәм Башкортстан Республикасы Бакалы районынан да килгәне бар. Безнең конкурска һәм алар бер елны гран-при да алганнар иде. Һәм иң ярак карындашларыбыз бу инде Нагайбәк районы Чиләбе өлкәсеннән катнашучылар. Алар быел да киләчәк безгә. Гран-при ятучыларга нинди бүләкләр каралган? Әлбәттә инде гран-прига безнең диплом, кубок һәм безнең 2 гран-при булачак. Берсе солистлар арасында уйнатылачак, икенчесе ансамбльләр арасында уйнатылачак һәм солистларга 30,000 сум сертификат биреләчәк, ансамбльләргә 50,000 сум сертификат биреләчәк. Рәхмәт. Геннадий Михайлович, сез сөйләп китсәгез иде, менә бу фестивальгә нигез салу ул менә кемнең идеясе иде, сезнең идея иде, һәм менә бу фестивальнең глобаль масштабта максатларын, бурычларын сез ничек күрәсез? Микрофонга басыгызчы. Чынлап та бу фестиваль башланып киткәндә, ул халык иҗаты, халык сәнгате үзенә игътибар сорый иде. Ул заманнарда күбрәк эстрада өстенлеге бар иде. Бу халатны үзгәртергә кирәк иде. Шуңа күрә менә инде бу туым җиндызы дип аталган нәкъ менә этник фестиваль барлыкка килде дә. Билгеле, бу фестивальне беренче елыннан ук республикабыз тарафыннан игътибар бирелде, шартлар тудырылды. Бу әлбәттә бу фестивальне оештыручыларга, халыкка да күңеленә хуш килде. Билгеле, беренче елларда шактый авыр булды этник сәнгать дигәчтә, кеше әле аны аңлап бетерми иде. Күбрәк эстрада җырларын алып киләләр иде фестивальгә. Әкренләп без аларны мондай җырлар кирәк түгел, бу караоке фестивале түгел дип әкренләп игътибарны юнәлттек. Нәкъ менә сезнең районыгызда, авылыгызда җырланган көйләр, әбиләрнең сандыкларында булган борынгы киемнәр, менә шуларга игътибар күбрәк бирәбез һәм дә менә шул юнәлештә иҗат иткән коллективларга, солистларга без өстенлек бирдек. Халык әкренләп аны аңлады. Аллага шөкер, хәзер менә инде бу эшләрнең уңай нәтиҗәләрен дә күреп була. Чөнки шактый күп кенә районнарда моңарчы сәхнәгә беркайчанда яңгырамаган җырлар, көйләр барлыкка килде. Бу менә бер матур әйтик уңыш булды бу фестивальне уздыруның. Икенчедән, бу фестивальдә без талантлы яшьләр күрдек. Нәкъ менә туган телендә җырлый алган, борынгы көйләрне яраткан, белгән яшьләрне күреп, без аларга алдагы көндә төрле уку йортларына укырга этик бер тәриш ясадык, аларга тәкъдим иттек. Ул да булса инде безнең ул консерваторияга яисә мәдәният институтына укырга киттеләр күп кенә яшьләребез. Бүген инде алар үсеп чыктылар һәм дә сәнгать дөньясында үзләренең урыннарын алдылар. Менә аларның берничәсен генә дә әйтеп китеп була. Мәсәлән, менә без беләбез инде шундый без йылдыз чыгыбыз, ул Римма Никитина. Ул беренче еллардан ук башлап катнашты. Бу фестиваль хәрәкәтенә дә
Аннары менә әйтик, инде безнең бу фестивальдә катнашучылар менә соңгы елларда безнең шулай ук балкып чыккан бер йылдыз чыгыбыз, ул безнең Татьяна Ефремова. Ул да нәкъ менә шушы фестивальдә катнашып, һәм дә үзенең иҗади хыялларын тормышка ашыра алды. Менә андый яшьләребез безнең шактый күп, барсын әйтеп тә битереп булмый, аны халык белә. Шуңа күрә бу фестивальнең абруе бик зур. Чынлап та бу фестиваль менә Татарстан фестивальләре арасында үзенең урынын били, нәкъ менә этник сәнгатькә карашы белән, этник сәнгатькә шундый җитди мөнәсәбәте белән. Бу әлбәттә сөендерә. Шул ук вакытта безгә яңа бурычлар да куя. Бу бурычларның берничәсен әйтеп китим. Мәсәлән, гел генә яңа көйләр, яңа җырлар табу бик җиңел әйбер түгел. Бигрәк тә хәзер безнең буыннар алмашына элекке җырларны, көйләрне белүче кешеләр азая көннән-көн. Шуңа күрә балаларга өйрәтер өчен әлбәттә музыка мәктәпләрендә дә этник сәнгатькә игътибарны арттыру проблемасы килеп туды. Менә бүгенге көндә безнең дәүләтебезнең дә этик сәясәте шундый җитди инде безгә һаманда теге күңел ачу яисә чит илдә популяр булган көйләр белән генә туендырып булмый рухи ихтияҗны. Димәк, балаларны өйрәтергә кирәк, балаларга яңа көйләр өйрәтергә кирәк. Менә бу проблемалар тугач, без әлбәттә моңа шулай ук үзенчә бер җавап бирдек. Ул да булса китаплар чыгардык. Менә күп кенә кешеләр сорый, каян алыйк без ул көйләрне дип. Менә шушындый матур китап, ул Карашин мәдәнияты дип атала. Монда без халык көйләре дә, аннан тыш этник көйләр һәм дә инде хәтта дини көйләр дә урнаштырдык. Чөнки дин ул безнең тормыштан аерылгысыз күренеш. Шуңа күрә аны без өйрәтмәсәк, аны башкалар өйрәтә. Ичмаса үзебезнекен үзебез өйрәтик. Менә бу юнәлештә дә шулай ук фестивальнең әйтик уңай яклары булды. Аннан тыш инде менә үзегез беләсез, без бу фестиваль турыдан бәйле Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк белән. Ул мәдәни үзәк соңгы елларда ел сайын чыгара башлады. Матур иттереп менә шушындай җыентыклар. Әйтик, җәй көне без авылларда йөрибез, язып алабыз, кыш көне аларны нотага төшерәбез. Бу этнографик фольклор фестивальләрендә булган безнең белгечләребез ул материалларны эшкәртә һәм дә китап итеп чыгара. Димәк, менә фестиваль ул тик әйтик айсбергның бер зур гына айсбергның очы гына. Фестиваль ул бәйрәм алдыннан ныгытып эшләргә кирәк. Менә шул эш инде нәкъ менә күрсәтә. Күпмегә ничек итеп ул фестиваль уңышлы була, һәм дә аның ул фестивальнең киләчәге буламы? Менә шуннан күренә инде. Шуңа күрә менә бу безнең гала концертыбыз да безнең әйтик көзгебез. Чөнки соңгы елларда Аллага шөкер безнең
республика тарафынан түрлі милли этник төркемнәрнең сәнгатен, аның төрлелеген саклау буенча шактый эш эшләнә. Бу фестивальдә аның бер күренеше. Рахмат. Эльмира Вафичевна, сізді сөйлеп кетсеңіз, еді мына программасы хақында неше көп шығыш күтілі. Мүмкін болса, ол микрофонға сөйлеріңіз, çünkü сіз көрінешексіз анда. Исәнмесез, хәерле көн. Мин инде русча сөйләшәм. Инде концерт, безнең концерт, он направлен на широкого круга зрителей. Мы приглашаем на наш гала-концерт людей разных национальностей, чтобы познакомились с традиционной культурой, национальной культурой. Зрителя порадуют конкурсанты разными национальными песнями. Это и гостевые песни, это и рекрутские песни, которые собраны в дальних уголках, деревнях. Это и игровые песни, это и песни такмаклар. И хотелось бы сказать, что будут еще сюжет вообще всего гала-концерта будет как в виде... Как режиссер я его сделала в виде такой вот как деревенские посиделки, да, каждая национальная, как каждая группа, да, вот, которая представляет Кукмарский район, Пестричинский район, они будут как бы участвовать на посиделках. То есть каждый концертный номер будет поставлен в виде сюжетной линии. Вот, например, если будут рекрутские песни, да, они будут как бы в тематике военной. Если это будут уличные кишке-уинар, то это будет как бы проходить как будто бы на улице. И еще очень отрадно, что будут выступать с Нагайбакского района коллектив, это Нагайбаки ансамбль «Млада», и с Бакалинского района дуэт «Рыцевы». Причем руководитель вот этого дуэта, да, мама в свое время заняла гран-при. Это тоже вот, то есть и она сама же передает своим детям вот как раз национальную культуру. Приглашенные артисты в этом году, мы не стали приглашать таких вот раскрученных звезд, да, мы пригласили тех, кто в свое время победители гран-при и лауреаты первых степеней. Потому что, чтобы показать, что Туум Жандезе — это тот фестиваль, который дает путевку жизнь многим артистам. То есть после этого фестиваля они поступают в высшие учебные заведения, поступают в ансамбль «Бременчек», становятся профессиональными артистами. И вот среди них я хочу отметить заслуженного артиста Республики Татарстан, солист Государственного фольклорного ансамбля «Кряшин Бременчек». Это Александр Игнатьев, он лауреат первых степеней 11-12 года. Юлия Савельева, лауреат первой степени 13 года. Затем руководитель фольклорного, этнофольклорного ансамбля «Закария», вы все этот ансамбль знаете, который популяризирует песни, национальные песни разных народов, проживающих на территории Республики Татарстан. И она в 2014 году заняла гран-при, это Лилия Зиганшина. Затем ансамбль «Тумар» при центре Якова Емельянова, они тоже уже обладатели различных первых степеней, лауреаты и гран-при различных уже международных фестивалей, всероссийских фестивалей. И, конечно же, государственный фольклорный ансамбль «Кряшин Бременчек» порадует зрителя своими концертными номерами. Кстати, вот Ирина Айдарна сказала, что Бременчек, вот первые солисты ансамбля, они тоже являются лауреатами вот этого замечательного конкурса. Поэтому мы приглашаем зрителя разных национальностей окунуться в традиционную культуру, национальную культуру. Рахмат, бек зор біздің журналистларымыздың сұраулары болар. Сұрауларға көшкенше, рахмат, Эльмира Вафичевна. Сұрауларға көшкенше, мына бұл фестивальның нендей болашағын біраз көзаллар үшін жыршыларға сөз берек. Давайте я представлю. Бу безнең быелгы конкурсантларыбыз. Алар инде
Беренче тапкыр катнашмыйлар безнең конкурста. Бу яшь җындызчыгыбыз Амелия Феофанова һәм Иван Пугачев. Бүген алар былтыр алар поодиночке солист буларак чыгыш ясасалар, быелгы конкурста алар дуэт булып заявляться иттеләр һәм финалга чыктылар. Һәм шулай ук алар безнең гала концертта алып баручылар булып та чыгыш ясаячак. Рәхим итегез. Қарлығаныдай қарай күзләріңдей бүрігәнідай жүзләрің шекерlerden тәмлі ай балдан татлы сүйем деген сөзләрің şekerlerden demli ay baldan tatlı süyemligen sözlerin Qaşını qara buyen sippa gözünde qara senin Qara gözüne qarasam yüreğim canım benim Alma bakşasını жылы dərəzəllərə to'la Әллә сиңа бирелгәндер бөтен дөньяның нуры Әллә сиңа бирелгәндер бөтен дөньяның нуры Бишнатыны да синең ай Биштинәләй Нигә тимәләмисең Араларда безмен ай Жарак түгел Нигә килгәләмисең Aralarda bizden ay Жарак түгел Нигә килгәләмисең Qaşını qara buyen dippa gözünde qara senin Qara gözüne qarasam yüreğim canım benim Alma bakşasının жылы dərəzələrə to'la Әллә сиңа бирелгәндер бөтен дөньяның нуры Qaşın qara buyen dippa gözünde qara senin Qara gözüne qarasam yüreğim canım benim Сұраулар бар ма? Әйе. Менің бір сұрауым бар әлі. Сенбике журналынан Лилия Бламен. Білесің, мен қазір тыңладым да бұл жырныйме. Шундай сұрау туа. Сіз нешеге ашықлайсыз? Крешін жырыма бұл, татар жырыма бұл. Шенки біздің көп кенә жырларыбызны башқұртлар да өзлеріні кейті. Әлі мен Марайда жүріп қайтқан едім. Біздің шыпшын татар халық жырын текстін Марише біздің Мари халық кейі деп рәхәтлендіріп жырлап берейлер. Ана соң бұл терезелерге туры деген жырны менімді дөәне жырлайды, татар халық жыры дейіп. Ана теге бар бит әлі шып шын әйтәмін, аппағым, көз алдымнан бірде кетмей қырын салған қалфағым. Крешін қызлары қалфақна қырын салып кимеген, татар қызлары киген аны қырын салып. Крешін жыры деп бара, бәлки ол біздің халық, татар халық жыры да. Сіз неше қошықлайсыз саңаны крешін? Біздің бұл айттырып, бүтін жырларымызны тола бітірмейлер мысың? 10 жырыбызны крешінлер, бізнікедей 40 жырыбызны башқұртлар дей, әлі марилар да құл сузып етталар. Нешек ашықлана ол? Бір яқтан ол бик матур көрініш, әгер де ол жырны яратып жырласалар екен, ол бик матур, бик оңай көрініш деп санайым, шыннап та ол кіші үшін. Енді ол күй қоян келіп шыққан, әлбәтті мұнда білгішлер сөз әйтірге тиіш, шын әйтәмін деп жырлары, бір қыңыр салып қалпағын деп.
біз қай вақытына қалпақ деп айтайын да керешінлер татарша ол әдәбише қалфақ деп атала. Әмма ләкин ол баш киімі шуның қадарлы бұрынғы, ол әлі скиф заманларына барып кете, ол Волгада яқтыларында яшәүче урыс кызлары да киген, аны шулай ук девичий колпак дигәннәр, ул әйтик Прибалтикада эстоннар да кызлар киген, тоже барыбер колпак дигәннәр. Без аны шуңа күрә үзебез генә шушы тирәдә ул безнеке икән дип ышанып йөрибез. Чынбарлыкта моңа кадәр дә һәр кешелек аралашкан, шуй икән, аны кигән ул шуй микән алмаштырган, бу бер хәл. Икенчесе, менә бу көйләрнең таралышы уңай дидек. Шул ук вакытта безнең бик этик максатыбызның берсе шул. Ул көйләрне без беренчел сыйфатта башкара алсак иде дип. Чөнки менә бу эстрада көйне җырладылар безнең яшьләребез. Бу әлбәттә шулай ук бүгенге көнгә адаптацияләнгән ки, biz şulay uq менә беренчел ничек итеп башкарылган, шулай итеп җыруны сырыбыз, таләп итәбез. Чөнки үзебезнең этник төрлелек йөзебезне саклап калырга тырышабыз. Бүтән кеше дә бер төрле җырласа, ул кызык булмас. Бер үк көйне төрлечә җырласалар, төрле этник төркемнәр, башкортлар үзләренчә җырлый бирсен. Һәрбер җырчы да үзенчә әйтеп җырлый. Менә бу чын әйтәмен, мин үзем Нагайбәкләрдән Уралдан язып алып кайттым. Аны беренче итеп өйрәттем Георгий Ибушевка. Ул моннан бер 30-40 ел үтте. Бүгенге көндә аны инде борынгыдан ук шушы көйне без җырлаганбыз дип ышанып йөри халык. Аның тарихы әлбәттә бар. Димәк, җырлар тарихы ул аерым бер тема. Әгәр дә күбрәк кеше җырласа, ул безгә тагы да һичшиксез уңай күренеш. Чуашлар да җырласын, марилар да җырласыннар гына. Бигрәк тә үз телләрендә. Рәхмәт. Әйе, Гөлсә. Хәерле көн, Татарстан форум, Гөлсә Ибраһимова. Яшьлекләре әйтмәдегез бугай, ничә яшьтән 6 яшькә кадәр конкурсантлар? Конкурсыбызда 5 яшьтән алып 35 яшькә хәтле катнаштылар безнең. Һәм менә чит төбәкләрдән килүчеләр Чиләбе һәм Башкортстаннан. Әйе. Гран-при ул һәрвакыт шушы суммалар идеме, или алар үзгәрдеме? Соңгы бер 3 елларда шушы сумма фиксированы дип әйтим инде. Хәзер бит инде бәйге шулай ук 2 елга бер уза. Әйе, әйе. Бармы сораулар? Әйе. Тагын бер сорау. 35 яшькә кадәр генә дисез. Әнигә 35 яшькә кадәр генә чик куйдыгыз? Крешен җырларын әбиләр бит матур башкара бит аларны. Алар әле старыкта башкара. Безнең менә бар балалар, менә яшь үсмерләр, яшь башкаручылар фестивале һәм шулай ук безнең олылар өчен дә фестивальләр бар. Мәсәлән, менә Крешеннәр җыру әйтә дигән фестиваль бар. Бермәнчек бакчасы дигән фестиваль бар. Олылар өчен площадкалар безнең бар. Безнең менә бу фестивальнең именно максаты балаларны күтәрү, яшь талантларны ачу. Рәхмәт. Бармы сораулар? Менә төрле еллардагы җырчыларны алсак, менә саны, сыйфаты ул ничек үзгәрә? Геннадий Михайлович әйтеп тормасын икән, бәлки сез дә әйтерсез. Ничек үзгәрә төрле сыйфаты һәм саны?
чынлап та һәр буын килгән сайын җырчыларның башкару стиле дә үзгәрә, репертуары да үзгәрә. Ул табигый әйбер. Шуңа күрә без бүгенге көндә менә үзебез дә шаһитлар күреп торабыз. Яшь җырчылар бөтенләй башкача җырлый. Кайвакытны элекке җырларында җырларга тырыша, әмма ләкин барыбер ул яңаша башкара. Демәк, менә бу фестивальнең безнең максатларының берсе ул нәкъ менә беренчел сыйфатларын сакларга тырышу. Әмма ләкин бу тырышу гына. Барыбер аны яшьләр үзләренчә җырлый, үзләренчә башкара. Һәм дә бу табигый күренеш, аңа инде без теге катгый каршы да түгел, шул вакытта тамырларыбызны сакларга тырышабыз. Һәм дә яшьләребезгә дә саклыйк үзебезнең стилебезне, үзебезнең көйләрне дип тәкрарлап торабыз. Тагын шундый бер тенденция бар безнең. Мәсәлән, берәр ансамбль гран-при ала икән. Менә бу фестивальгә хәтле ансамбльгә, мәсәлән, 7 бала йөргән икән. Алар гран-при алып өйләренә кайтып китәләр дә, аннары бу ансамбльгә яңа балалар килә башлый. Безнең дә мондый успешный ансамбльгә йөрүсе килә дип әйтәләр әти-әниләр һәм балаларын, шу или балалар үзләре. Һәм икенче елларга бу ансамбльләр инде 15-20 бала булып киләләр. Һәм балалар менә бу крэшн җырларын башкару, бу бик круто дип уйлый башлыйлар. Мәсәлән, менә шундый ситуация безнең Мамадыш районы Дүсмәт авылында менә гран-при алганнар тәңкәләр ансамбле. Менә хәзер ул ансамбльгә менә бу авыл балалары гына йөрми, күрше татар авылларыннан да балалар килеп, менә ансамбльдә җырлыйлар, чыгыш ясыйлар. Һәм инде алар аннары менә безнең ансамбльдән канатланып китеп, бүтән ансамбльләрдә дә, бүтән конкурсларда да катнаша башлыйлар һәм уңышлы гына чыгыш ясап, җиңүләр яулыйлар. Шулай ук менә Тукай районы Петрау балалар ансамбле, шулай ук менә башта беренче тапкыр килгәннәрендә шул 7-шәр, менә 10 бала, хәзер инде алар бик күп. Һәм менә бу үзенә күрә тоже популяр, менә безнең культураны популярлаштыру булып чыга инде. Рәхмәт, Катнашучылар саны быел 20-дән артык дидегез. Бу башка еллар белән чагыштырганда әзме, күпме һәм иң күп катнашучылар кайсы елда булган иде? Бу 20-дән артык, бу инде безнең гала концертка чыгучылар, финалга чыгучылар. Гомумән алганда безнең быелгы конкурста 1000 бала катнашты. Безнең менә сайлап алу турлары 5 зонада узды, зональ турларда. Алар инде менә Кайбыш районы, Кукмара районы, Әлмәт районы, Чистай районы һәм Казанда узды. Һәм безнең андай именно статистика алып барган юк, примерно шул 1000-1500 бала катнаша барлыгы. Рәхмәт, тагын нинди сорауларыгыз бар? Безнең кунакларыбызның берсе килде. Хәзер Алексей Олеговичка сүз бирәбез. Кергәч. Яхшы. Тагын бер шундый момент бар. Безнең бу конкурсыбызның бер таләбе ул балаларның крэшн костюмында булырга тиеш. Һәм менә баштарак бу таләп бер проблема иде. Чөнки крэшн костюмнары әз иде һәм нишләптер баштарак ояла иделәр менә бу костюмнарны әбиләрнең сандыкларыннан киеп килергә.
һәм Кайбыш районына сайлап олы торларына баргач, без анда шаккаткан идек. Анда бүтән балалар бик күп балалар әбиләренең сандыкларыннан менә иске костюмнарны чыгарып, аларны матур итеп, үтүкләп, нитеп киеп килгәннәр иде. Бу шундый менә необычно һәм кыйммәтле булды инде безнең өчен. Һәм баштарак проблема бар иде. Менә безнең бит инде керәшеннәрдә баш киеме, хатын-кызларда баш киеме ул менә статусына карап киелә. Мәсәлән, кияүгә чыкмаган кызлар калфак кисәләр, кияүгә чыккан кызлар, хатын-кызлар инде сүрәкәй кигәннәр. Һәм баштарак менә шундый проблема бар иде. Балаларга сүрәкәй кидереп, или түгәрәк яулык кидереп чыгара иде. Һәм менә бу фестиваль шулай ук менә мәдәни агарту эшен алып бара. Һәм хәзер безнең катнашучылар белә нинди костюм дөрес, ничек иттереп менә шулай ук менә бүтән районның үзенең костюмнарының особенностьлары бар бит инде. Һәм алар менә бу особенностьларны учитывать итеп инде киенеп киләләр. Һәм бу тагын да менә бер плюс аларга. Тамашачыларга юкмы ниндидер, мәсәлән, кием элементы булырга тиеш дип ниндидер киңәш формасындамы андай тәкъдимнәр бармы? Һәм күренәме тамашачылар арасында менә? Тамашачылар арасында күбесенчә менә обычный киемдә киеләләр инде. Но шулай ук менә минем кебек тамакса киеп килүчеләр дә бар. Или эшләпә киеп килүче ир-атлар бар. Аларга ниндидер теге бонус бармы? Артистлар тарафынан рәхмәт, мәсәлән. Ну, андай специальный бонус юк иде, но мондай ней можно продумать, аларга берәр приз бирергә кем милли киемдә киенеп килгән. Рәхмәт, һәм менә безнең Алексей Олегович килде. Бу фестивальдә яшьләр, волонтерлар, менә рәхим итегез, катнашачак дип беләбез иде. Менә сезгә сорау шул хакта сөйләп китсәгез иде инде. Оештыру моментлары хакында сез менә ничек кешеләрне килүен тәэмин итәсез? Ничек җыясыз яшьләрне? Арварымсыз, карындашлар, килгән кунаклар. Без инде Бәрәкәт керәшен яшьләр оешмасыннан бу фестиваль конкурста һәрбер үткән саен бик актив катнашабыз. Безнең үзебезнең инде әйтим база бар. Нинди теге яшьләр җыелган җир һәм без ел саен или фестиваль үткән саен гел анда язабыз, кемнең теләге бар. Волонтерский помощь бирергә безгә һәм без аларны җыеп инде бергә шушы фестивальне үткәрергә ярдәм итәбез. Ел сайын безнең анда катнаша 10-нан 15-кә хәтлек яшьләр һәм алар инде булышалар сәхнә артында яшьләргә катнашучыларга әзерләнергә һәм инде сәхнәдәге микрофоннарны чыгарып алып кирип торырга һәм инде каршы алырга. Кыскача. Алексейга сораулар бармы? Менә моңа ничек сез элек күбрәк идеме яшьләр, хәзер күбрәк идеме теләк белдерүчеләр, сез ниндидер сизәсезме менә кызыксыну артамы, әллә шул бер үк кешеләрме менә теге булсын дип йөргән? Ел сайын инде безнең яңа яшьләр килә, чөнки Казанда бит инде студентлар гел алмашып тора, һәм без һәрбер килгән студентлар белән аерым эш барырга тырышабыз инде безнең аны өчен аерым махсус төрле мероприятиялар үтә, например, день Крашинского первокурсника дигән инде без анда җыябыз Казанга яңа килгән яшьләрне һәм шул яшьләрдән инде җыябыз волонтерларны бүтән мероприятияларга, актив яшьләрдән. Мәшһүр шәхесләр дип әйтгән артистлар, крашен чибәрләр катнашканы бармы, волонтерлар булып? Бар. Кешеләрне җәлеп итү өчен. Хәзерге вакытта да бездә катнашалар. Крашен чибәрләреннән шул инде безнең кем бар инде? Менә Алена утыр. Ефремова бар. Награждениедә катнашалар безнең вот теге елгы
почта Давыдова барайы. Но вот быйыл дагы катнашайын безнең награждениеда Анжелика, жюрида утыра безнең Лилияна Самойлова. Вот. Шулар. Тәннән искә төшерә. Анжелика да быйыл алып барачак. Бармы сорауларда? Кемгә? Бу егеткә генә түгел, гомумән Крешен халкына. Бәлки ярай. Җавап бирсен. Гомумән Крешен халкына. Юк, булай үземне генә кызыксындырды, фестивальгә бер катнашдык. Безнең татарлар кызларга да, егетләргә дә әллә нинди хикмәтле исемнәр кушарга яраталар. Крешеннәрдә дә бармы ул? Или сез гомергә үзегезнең әти, әни, әби, бабай кушкан исемнәрне кушасызмы? Теге Лилианалар, Вилианалар, Илмирлар, бармы сездә Венерлар, шундай исемнәр Крешеннәрдә? Әлбәттә бар. Чөнки яшьләр арасында да төрле кешеләр бар, төрле юнәлештә. Менә, мәсәлән, элек хәтерлим мин Индия киноларын карагач, күп кенә кеше балаларына Раджив исемне куштылар. Яисә тагын менә шундый экзотик исемнәр кушучылар, алар элек тә булган, хәзер дә бар. Бу әлбәттә безнең тәрбиядән тора инде. Ул әгәр дә дәүләт шуш юнәлештә тәрбиясе җитенкерәмәсә, ул шундый исемнәр барлыкка килә. Әлбәттә, моны төрлечә бәяләргә мөмкин, әмма ләкин бу бар. Шуңа күрә Ганслар, Альфредлар булган, тагы да алда булыр, әмма ләкин безнең теләгебез үзлегебезне, үзебезнең йөзебезне саклап калу, әлбәттә. Микрофонны. Безнең мисалда именно сезгә сөйләп китә алам. Безнең бабай минем энеләремә Бәшле Миколай дип кушты, чөнки аның үзенең туганнары шундый исемле. Мин дә Кәтри булырга тиешим, сеңлесе Екатерина булганга. Хәзер инде минем папа ничектер балаларына күбрәк ирек бирәмне. Бабайлар заманында бабайлар, әбиләр күбрәк тәрбия биргәннәр. Хәзер инде безнең буын теге катнаш никахлар белән инде катнашып бетә башлады. Исемнәрне дә шуңа күрә инде нейтральны эзли башладылар инде. Минем үземнең энем, мәсәлән, Бәшле дигән Василий инде ул бездә. Кызына Станислав, Ульяна, Ангелина дип, шундыйрак үзебезчә исемнәр сайлады инде. Ульянаны безнең карт әби исеменә якын иттереп куштылар. Яшьләргә, алар ширкәүгә йөриләр, алар якыная башлады инде менә миннән яшьрәкләр. Рәхмәт. Бармы? Әйе. Мәгариф Альберт буламын. Бүгенге көндә Крешеннәр руслашып барамы? Менә татар төшенчәсе дә юк бит, һәр сездә Крешен дип кенә сөйләшәбез бит. Ничегрәк? Шуңа әйтсәгез. Тел югалту мәсьәләсе. Тел Бу саклау инде мәсьәләсе. безнең фестивальгә турыдан Катнашы юк инде. катнашы булмаса да, әмма катнашы бар, әлбәттә. Чөнки бу фестиваль беренчедән ул телебезне саклау, гадәтләребезне, җырларыбызны саклау. Бу шушы юнәлештә алып барыла безнең фестиваль. Менә фестивальдән күренгәнчә, менә кай вакытта ул телне бик әйбәт белмәсә дә, әмма ләкин ул җырлый. Җыр текстларын өйрәнә. Бу әлбәттә безнең өчен уңай күренеш. Шуңа күрә бу урыслашу дигән сүз түгел, тел югалту дигән сүз. Әлбәттә, тел югалту, әле ул милли үзаңны битерми, һәр хәлдә кала әле ул. Менә алыйк без менә яһүдләрне. Тел белмәсә дә, әмма ул барыбер яһүд. Шуңа күрә бу чиракта әлбәттә без дә тырышабыз, инде яшьләребез сәнгать аша, фольклор аша, патриотик хисләр тудырып, туган телгә мәхәббәт тәрбияләү, әлбәттә.
Геннадий Михайлович, менә бу фестивальләр вакытында сезгә әйткәннәре бармы? Бәлки Алексейга әйткәннәре бардыр. Менә яшьләрнең килеп, менә телне белмәгән кешеләрнең телене өйрәнә башлап, менә тамырларына кире кайтучы кешеләр бармы? Шундый очраклар белән сезнең менә үзегезгә очрашырга туры килмәдеме? Әлбәттә, юк түгел бар. Бар ул, әмма ләкин теге тоталь рәвештә чираттырып без яңадан кайтабыз үзебезнең традицияләргә димәсәләр дә, әмма ләкин кызыксыну бар. Моңа безнең әйтик милли сәнгатьнең байлыгы үзенә бер романтик хис бирә. Матур киемнәр булса, менә ул тәңкәле матур киемнәр булса, яшьләрнең дә теләге арта, мондый әйтик бизәкле әйберләрне үзебездә киясебез килә ди, шуның аша телгә дә игътибары арта. Мин моны үземнең оныкларым буенча да күрә алам, әйтә алам. Ул һичшиксез бар, шуңа күрә бу безнең фестиваль менә бу юнәлештә үзенең өлешен кертә. Аллага шөкер дип әйтәбез. Мин дә өстәп китим әле, менә бер мисал өчен, менә 2012 елда безгә менә шулай ук Нагайбәк районыннан ансамбль килгән иде. Алар бит инде ул балалар махсус безнең фестиваль өчен әзерләнеп килгәннәр иде. Аларның телләре вообще юк. Алар телне белмиләр. Менә шул фестивальгә әзерләнеп килгәннән соң, менә шул Остроленко авылыннан Юлия Савельева дигән кыз, менә ничектер монда бу фестивальдә канатланып китеп, бу культурага гашыйк булып, мәктәпне бетергәннән соң, тәмамлаганнан соң, монда Казанга килеп, консерваториягә укырга керде. Һәм татар телен өйрәнде. Һәм менә Крәшен җегетенә кияүгә чыгып, хәзер менә бермәнчек ансамблендә эшли. Һәм менә дигән татарча сөйләшә. Шулай итеп, менә бу менә телне популярлаштыру буенча бер мисал инде. Положительный пример дип әйтим инде. Рәхмәт. Геннадий Михайлович, менә бу фестиваль кичкенәдән генә башланып киткән бит инде, менә сез аның киләчәген ничек күрәсез? 10 елдан, 20 елдан, 50 елдан дипме? Яки якын киләчәктәме? Бу фестивальнең киләчәге әле озак еллар булыр дип уйлыйм. Әмма ләкин аның эчтәлеге әкренләп үзгәрер. Чөнки бүгенге көндә милли сәнгать ул нәкъ шул бу юнәлешкә романтик хисләр белән караучы кешеләр карамагында калыр дип уйлыйм. Чөнки форматлар үзгәрергә тиеш. Күп кенә яшьләр әйтәләр, әйдәгез эстрада буенча да шушынга ошаган бер фестиваль оештырыйк дип әйтәләр. Әмма ләкин менә мин олы буын вәкиле буларак моңа бераз шикләнеп карыйм, бераз каршы килгән заманда ички каршылыгым бар. Әмма яшьләр сорап тормый, үзләре оештыра. Һәм дә андый юнәлеш барлыкка килсә, ул һичшиксез аның дәвамы булыр дип уйлыйм. Инде менә бу беренчел этник юнәлеш безнең илдә менә карап торам, урыслар булмасын, башка халыклар булмасын, барысы да бүгенге көндә бик әйтик кызыксыну белән үзләренең этник киемнәрен, музыка коралларын тергезеп, аны уйныйлар, башкаралар, аңардан тәм табалар. Бу юнәлеш әле бездә алдагы көндә көчәер, ныгыр, чөнки безнең Аллага шөкер ресурсларыбыз бар.
Менә бигрәк тә әйтим, менә бу керәшеннәрнең бит инде аларның этник төркемнәре бик күп. Алар һәрбер районда үзенчәлекле. Димәк, менә бу төрлелек ул сәнгатьне үстерү өчен бик яхшы материал. Алдагы көндә ул бәлки шулай булыр да. Чөнки бүгенге көндә безнең менә гомумән илебездә нәкъ менә үзебезнең милли сәнгатебезне үстерик дигән юнәлеш көннән-көн көчәя. Шуңа күрә ул менә мин фольклорчы буларак ул миңа сөенеч кенә. Сораулар бармы? Сез жюри рәисе бит инде, әйеме? Жюрида тагын кемнәр? Менә жюрида безнең абруйлы инде исемнәре булган, безнең сәнгать белгечләре, ул аның составы үзгәреп тора, яшьләр килеп тора, һәм дә килегез, күрегез, танышырбыз, алдагы көндә дә бу фестивальдә катнашырга язсын. Менә бик тә минем сөенгән бер хисем бар. Менә аны әйтим инде, сөенечле ул. Безнең фестивальгә керәшеннәр генә түгел, төрле милләт кешеләре дә катнаша. Бу әлбәттә безнең өчен ул зур казаныш. Димәк, бу сәнгатьне яратучы, белүче, белергә тырышу кешеләр көннән-көн арта бара. Рәхмәт. Безнең вакытыбыз төгәлләнеп килә. Журналистларыбызга әйтер сүзләрегез калмадымы? Мин оештыру комитеты исеменнән үземнең рәхмәтләремне әйтәсе килә. Татмедиа акционерлык обществосына безне чакырган өчен, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгына булышлык күрсәткән өчен һәм Акбарс холдинг компаниясына шулай ук финанс ярдәм күрсәткән өчен бу конкурсны оештыручыларга барысына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рәхмәт. Матбугат конференциясе төгәллибез. Барыгызга да зур рәхмәт.